Әссәламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Татарстан Яңа гасыр каналын карыйсыз. Эфирда татарлар тапшыруы. Студиябезнең бүгенге кунагы Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгының җәмәгатьчелек белән элемтәләр бүлеге җитәкчесе, тарих фәннәре кандидаты Айрат Фәйзрахманов. Хәерле көн исәмез. Хәерле көн исәмез. Айрат, без Мәдәният министрлыгының ел нәтиҗәләрен ясыйбыздыр. Бүген дип уйлыйм, һәм эшлисе эшләр, күрсәтәсе сүзләр, хәтта мактанасы казанышлар да Аллага шөкер бар. Менә шулар турында сөйлик әле. Ниндирәк яңа проектлар бар? Шуннан башлыйк. Гади эшчәнлегебездән тыш, әлбәттә, ел сайын безнең яңа проектлар барлыкка килә инде. Шулардан исә, мәсәлән, Казан гастрольләре дип аталучы бик кызыклы проект. Ул безнең мәдәният йортларында безнең профессиональ театрларыбыз үзләренең спектакльләрен күрсәттеләр. Мәсәлән, Дәрвишләр бистәсендә аларның мәдәният йортында зәңгәр шәлне күреп була иде. Яки анда Нагорный бистәсендә, Утарда, Юдинда һәм башкаларда менә спектакльләр күрсәтелде. Аларның яртысы ул татар телендә иде. Безнең татар театрларыбызның иң яхшы спектакльләре күрсәтелде. Алай булса, киләсе елга бу Казан гастрольләре районнарга да җәйдереләчәк бу проект. Һәм инде һәрбер район профессиональ театрны күрәчәк дип ышанабыз. 45 район муниципалитетта һәм 90 мәдәният йортында без спектакльләр күрсәтергә ниятлибез. Аннан соң инде яңа проектлар дигәндә безнең бик кызыклы проект туды, ул Уинфест дип аталучы проект. Аны ресурс үзәге, Татарстанның мәдәният ресурс үзәге эшли, һәм ул балалар өчен традицион уеннарны күрсәтә торган фестиваль. Балалар урамнарга чыгып, төрле сау һавада, җәй көнне, кыш көнне хәрәкәтле уеннарда гаджетлардан аерылып, менә монысы бик мөһим. Татарныкын да, чуашныкын да, удмуртныкын да, русныкын да төрле уеннарны өйрәнәләр. Һәм зурлап итеп без беренче июньдә аны күрсәткән идек, президент та күрде бу фестивальне. Һәм бик күп балалар моны офлайнда күрделәр, онлайнда күрделәр. Онлайн дигәндә безнең әле ярты миллионнан артык карау булды төрле уеннарның. Ягъни сез дә уен-фыз җыеп карый аласыз, төрле традицион уеннарны һәм өйрәнә дә аласыз. Һәм безнең финалистларыбыз аннан соң инде Мәскәүгә, Петербургка барып, анда мәдәни экскурсиягә йөрделәр. Бәлки Алла бирсә, Диснейлендка да барырбыз. Иншалла, бирсә. Нинди генә районнан булсын, нинди дә шәһәрдән, бистәдән булмасын, бер ишек алдында яшәүче балалар бергә командага җыелып, бу фестивальдә катнаша алалар һәм җиңә алалар. Призлар бик яхшы, алга таба да призлар яхшырак булыр дип өметләнәбез. Аннан соң инде безнең мәдәни код исемле фестиваль булды. Ул безнең модага, милли модага башланган фестиваль иде. Һәм монда 32 төбәктән төрле осталар килде. Һәм алар үзләренең милли модаларын күрсәттеләр. Әлбәттә, беренче урында монда татар модасы булды. Бик зур кызыксыну гомум мөселман модага бик зур кызыксыну булды. Россиядән да, чит илләрдән да экспертлар карадылар моны. Һәм алга таба да бу фестиваль дәвам итәчәк дип ышанабыз. Ул моданы да күрсәтү булды, остаханәләр дә булды, һәм әлбәттә инде ярминкә рәвешендә сатулар да булды. Ул безнең хәзерге заманча мәдәният галереясында узды. Шундый матур площадкалар, мәйданчыкларда узды. Аннан соң инде безнең Таткультфест проекты дәвам итә. Таткультфест ул яшьләрчә, заманча татар мәдәнияте, әлбәттә яңа музыка, яңа буын музыкасы. Һәм аның кысаларында быел фестиваль гына түгел, лабораторияларда узды. Ягъни яңа ачышлар, яңа сәләтле кешеләр ачылды, үз музыкаларын, җырларын язып, аларны, мәсәлән, ел ахырында тәкъдим иттеләр инде тамашачыга. Тулы зал дип әйтеп була инде, әлбәттә инде 70% туларга тиеш зал. Һәм инде безнең балалар өчен дә бу лаборатория узды.
балалар музыкасын язу буенча. Бу гаҗәеп шулай проект, кызыклы проект. Һәм быел чынлап дигәндә балаларга да бик зур игътибар ителде. Яңа балалар өчен яңа проектлар. Балалар әдәбияты дигәндә, мәсәлән, безнең Роберт Минулин премиясе игълан ителде һәм 70-тән артык эш килде. Анда безнең традицион әкиятләр генә түгел, анда безнең комикслар да бар иде, аннарсын скетчлар да бар иде, бу яңа шундай бер актлы пьеса. Менә шул булды. Аннарсын инде яңа проектлар дигәндә, әле безнең туган телләр елы кысаларында, аның турында аерым да әйтеп китербез. Безнең 50 мәдәният, 50 муниципаль мәдәният оешмасы иҗтимагый оешмалар белән бергәлектә туган теле елына багышлап үз проектларын тәкъдим иттеләр. Мәсәлән, ул безнең телләр комиссия кысаларындагы эшчәнлек инде шулай һәм аны мәдәният министрлыгы да дәвам итә ул эшчәнлекне башкара. Һәм мәсәлән, Татар җыры исемле портал әле кичә генә чыкты. Сез аны җыя аласыз, Татар җыры. Анда интервьюлар, ул җырларның тарихлары, бу безнең классикабыз, безнең инде төп мирасыбыз рус һәм татар телендә. Мәсәлән, Казан арты буенча безнең аудиогид туачак, юллар дип аталачак. Яңа елда инде җыя аласыз, юллар проекты дип инде. Аннарсын безнең шулай лабораторияларда менә музыка язу, әдәби лаборатория булды. Һәм ул Казанда гына түгел, менә әйтергә кирәк, без зур игътибар инде районнарга да ясыйбыз. Мәсәлән, Аксубай районында Чаллы театры белән бергәлектә, яшь язучылар белән бергәлектә Чаллы бүлекчәсендә булган яшь язучылар белән бергәлектә әдәби лаборатория, кыскасы дип аталган әдәби лаборатория булды. Әлбәттә, инде күп кенә күргәзмәләр һәм без сезне яңа елда күргәзмәләргә гомум шундай халыкара дәрәҗәдәге булган күргәзмәләргә чакырабыз инде. Бу безнең Рерих күргәзмәсе инде һәм Фешин күргәзмәсе. Ул безнең сәнгать музейында инде күрсәтелә. Ул башта Мәскәүдә күрсәтелде, Третьяков галереясында, хәзер инде казанлылар да моны күрергә мөмкиннәр. Шулай безнең быел бик зур күргәзмә рәссамнар берлегенең күргәзмәсе 85 еллыгы быел булды. Һәм аларның менә шундый 85 еллыгына багышланган яшына күргәзмәләре Хазина галереясында күрсәтелде. Әйтергә кирәк, безнең 300ләп рәссам, безнең гомумән иҗади берлекләр бик актив эшли, аларның активлыгы арта бара. Алар шулай проектларда катнашалар, яңа грантлар алалар. Һәм менә мондай матбугат чараларында роле бик зур дип уйлыйм. Аларның эшчәнлеген менә ачып җибәрергә, нинди проектлар, нинди кичәләр, аны да күрсәтергә бик мөһим булыр иде. Язучылар берлеге һәрвакыт районнарга мәсәлән йөри, рәссамнар берлекләре остаханәләр эшлиләр, пленерларга чыгалар. Мәсәлән, быел Чистайда бик шундый шәп пленер булды һәм Чистайның әдәби тарихын гына түгел, алар татар бистәсенең тарихы һәм бүгенгесен күрсәттеләр. Чистай дигәндә, мәсәлән, безнең инде ул Татнефть грантына эшләнелгән бик матур гына китап чыкты. Ул Сүрия ханым тарафыннан һәм Тәхминә ханым тарафыннан бастырылган китап булды. Ул безнең мәгърифәт йолдызлары, татарларның мәгърифәт йолдызлары, хатын-кызларга багышланган китап бул. Менә андый китапларыбыз әлбәттә күп, презентацияларыбыз күп һәм менә әле бу көннәрдә генә Тукайга багышланган безнең җыентык чыкты, аның тормышына багышланган 3 томлык 135 еллык әлбәттә зурлап узды. Кырлайда да, Казанда да узды. Тукайга багышланган безнең конкурсларыбыз да уза. Безнең театр берлеге Тукай конкурсын балалар өчен
эшли һәм балалар матур гына татар телендә, туган телләрендә Тукай шигырьләрен укыйлар. Һәм бу шундый матур күркәм чарабыз, ул яңалык булмаса да, ул гел яңаша форматта уздырырга тырышабыз инде. Әлбәттә, яшьләрнең проектлары да күп. Мин Таткульсасына инде узып киттем. Безнең Аваз исемле яңа фестиваль быел булды. Ул инде заманча ультра заманча музыка дип әйтер идем. Электрон музыкага багышланган булды һәм ул татар музыканы гына үз иченә алмады, ул төрки халыкларының музыкасын да үз иченә алды һәм яңа тенденцияларын да күрсәтте. Һәм яшьләргә ничек итеп музыканы язарга гына түгел, ничек аны алга таба сөрергә, продюсерлык эше дә күрсәтелде. Бик күп остаханәләр, лекциялар һәм ул яктан безгә менә яшьләргә генә түгел, җәди берлекләргә дә, төрле мәдәни оешмаларыбызга да продюсерлык юнәлешендә күп кенә эш итәргә кирәктер. Һәм безнең стратегиядә, мәдәният үсеше стратегиясендә ул ныклап язылган, ул безнең креатив индустриялар үсеше дигән юнәлеш. Һәм бүгенге вакытта, бүгенге заманада мәдәният нәкъ бу юнәлешкә борыла. Аны бит замана үзе тәкъдим итә, замана кысаларына чыгып булды. Әйе, һәм креатив индустриялар дигәндә аның караучысы, аның тамашачысы күбрәк була. Һәм ул икенче яктан ул үзенә акча җәлеп итәргә мөмкин. Чөнки креатив индустриялар ул күп кенә чит илләрдә ул бик яхшы табыш китерә торган юнәлеш булып тора. Һәм аерым хәтта шәһәрләр, бистәләр, районнар нәкъ креатив индустриядә үз белгечлеген күрсәтәләр. Бу аларның икътисадының төп өлеше булып тора. Һәм Татарстанның, татарларның моңа бик яхшы потенциалы бар. Һәм үзегез күрәсез, инде Казанга күпме турист күрә, һәм алар килә, һәм алар иң беренче чиратта татар мәдәниятен Татарстан белән кызыксына. Әйе, Татарстан белән кызыксыналар. Шуннан да шулай Айрат әфәнде менә шактый гына кызыклы өлкәгә килеп терәлдек. Ул да булса мәдәниятның икътисад белән тоташкан җире. Менә шул өлкәдән бер сорау бирәсем килә. Хәзерге заманда без күбрәк грантлар системасы белән дә эшли башладык шикелле, мәдәни оешмалар үзегез дә әйтеп уздыгыз. Һәм алар хәтта Татарстан эчендә генә түгел, Россия күләмендә дә без менә шундый грантларга дәгъва кылабыз. Һәм биредә минем уйлавымча Ирада Хафизядовнаның тырышлыгы да сизелә шикелле. Шәхсән. Әйе, әлбәттә безнең Ирада Хафизядовна ул шул фонд культурных инициатив исемле грантның экспертлар шурасында, һәм әлбәттә аны җентекләп өйрәнде, белә критерийларын һәм һәрбер оешмага диярлек бу фондта катнашырга тәкъдим итә. Һәм быел Татарстан лидерлар арасында булды, 3нче урын булды, икенче урын заявкалар буенча булды. 500-гә якын проект заявкасы бирелде. Аларның бу бик яхшы күрсәткеч, аларның 130-га якыны җиңде. Бу шулай безнең аз түгел инде. Аз түгел. Проектлар төрле. Бар анда 200-300 меңлекләр. Ул мәсәлән сәнгать мәктәпләре эшлиләр. Аны гади гына сәнгать мәктәбе, гади мәдәният йорты, авыл мәдәният йорты бу грантларда катнашып җиңә ала. Һәм андый мисаллар бар безнең Татарстаныбызда актив авыл мәдәният йортлары. Бу бит зур мөмкинлек дигән. Әйе, зур мөмкинлек. Һәм 9 миллионлык грантлар да бар. Кинога багышланган мәсәлән. Аны инде яхшырак исбат итеп, анда күбрәк ресурс җәлеп итеп, күбрәк экспертлар, партнерлар җәлеп итеп, аны да эшләп була. Фестивальләр шул ук вакытта төрле фестивальләргә дә заявкалар булды һәм фестивальләр эшләнелә. Иҗади берлекләр быел беренче тапкыр актив итеп нәкъ федераль грантларда катнашты. Бу рәсемнәр берлеге һәм язучылар берлеге. Үлемсез әдәби полк мәсәлән, шундый проект булды. Шуннан да бик кызык. Оннан менә тагын бер яңа юнәлеш, эшчәнлек юнәлеше, ул да булса кадрлар мәсьәләсе. Һәрбер җирдә кадрлар бик бик мөһим. Менә Мәдәният министрлыгы үзе мәдәният өлкәсе өчен кадрлар укыта башлаган дип ишеттем дә, сөендем дә. Әйе, әлбәттә безнең менә бар илкүләм проектларыбыз, федераль проектларыбыз һәм шуның кысаларында шулай ук Татарстан
актив итеп заявкалар биреп, акчалар җәлеп итә. Һәм менә бу мәдәният илкүләм проекты кысаларында аерым бер юнәлеш, ул укыту юнәлеше. Бу берничә йөз белгеч безнең менә бу курс төрле квалификацияны үстерү курслары аша узды, переподготовка курслары аша узды. Шул ук вакытта быел бик кызыклы, бик файдалы белем мәдәниятның белем өлкәсендәге проекты ул MBA, Master Business Administration дип аталучы программа. Бу инде безнең 2 еллык программа һәм ул безнең җитәкчеләребезне, мәдәният өлкәсендәге җитәкчеләребезне, директорларны, анда бүлек җитәкчеләрен заманча менеджментка өйрәтәләр. Чөнки узып киттек инде хәзерге вакытта креатив индустриялар дигән төшенчә барлыкка килде. Һәм аның белән идарә итү усуллары һаман яңарып бара. Һәм монда безгә халыкара тәҗрибәгә дә таянырга кирәк. Һәм акчалар да җәлеп итү мәсьәләсендә бу шулай ук инде алдатырга ярамый. Бу шулай ук мөмкинлек, чөнки мәдәният оешмалары үзләренә табыш та китереп, үзләренең өлкәләрен үстерә алалар. Аннарсын инде безнең төрле юнәлешләрдә әлбәттә ул укытулар барды, күбрәк инде ул мәдәният институты нигезендә барды, MBA ул безнең федераль университет кысаларында барды. Анда инде безнең яңача суларга өйрәнелде. Һәм әле төбәкләр өчен, безнең төбәкләрдә яшәүче татарлар өчен, Сабантуйны куючы режиссерлар өчен, сценаристлар өчен һәм башка безнең Сабантуйларыбызны әйдәп баручы милли оешмаларыбыз өчен ул матур гына семинарлар уздырылды. Ул безнең Кырлайда узды һәм нәкъ Тукайның 135 еллыгы вакытына туры килде. Һәм ул безнең президентыбыз Кырлайга килгәндә шулай ук ул режиссерларны күрде. Һәм алар өчен бу да шулай рухландыручы бер вакыйга булды. Һәм ул семинарлар аларның Сабантуй ясау Сабантуй оештыру осталыгын үстерә торган семинар булып китте дип ышанабыз. Һәм алга таба бу тәҗрибәне үстергә генә кала һәм күбрәк кешене моңа җәлеп. Сабантуйга гына түгел, башка татар бәйрәмнәрен уздыручы оешмаларга, төбәкләрдәге оешмаларга бу тәҗрибәләрне күрсәтергә бик тә кирәк. Тәҗрибәгә өйрәтергә кирәк. Чыннан да шулай. Айрат әфәнде, менә карап тыңлап торам да, эшегез чыннан да шактый зур, шактый тармаклы, шактый хатаулы, чөнки тормышның кайсы өлкәсенә генә барып бәрсәң дә ул бер мәдәният. Менә шуңа күрә бик тә кызыклы бер өлкә, турыдан-туры театр мәдәниятка карый торган өлкә дип әйтегез, ул театрлар. Менә театрлар өлкәсендә дә шактый кызыклы үзгәрешләр бар. Быел алтын битлеккә тәкъдим ителгән гаризалар да арткан икән. Шунда сөйләшегән. Гаризалар күп бирелә, гаризалар түгел, менә алтын битлек экспертлары аерым бер игътибар әлбәттә Татарстан театрларына бирә. Һәм алар үзләре дә моны сайлап, менә бу спектакльләр номинантларга керергә лаек дип дигән фикергә киләләр. Һәм быел 20 номинант булды безнең алтын битлеккә. Бу бик тә зур сан. Республикадан алай булганы юк да, башка төбәкләрне, Мәскәүне, Петербургны санамыйча, башка төбәкләрдә андый күрсәткеч юк. Бу безнең Әлмәт театрында, бу безнең Мын яңа безнең мәйданчык эшли башлады бит. Менә аны әле узып китмәдек. Яшьләр бик күп килә. Ул безнең заманча спектакльләребез, милли китапханәдә урнашкан театраль мәйданчык, заманча биюләр белән дә бәйле. Анда күп кенә фестивальләребез дә узды, остаханәләребез дә узды. Һәм менә монда Мин татар исемле спектакль, ул шундый бер яктан комедиялы да, икенче яктан уйландыра торганнары. Нурбәк Батулла тарафыннан инде анда төп роль уйнала. Ул шулай безнең алтын битлекнең номинантлары арасына керде. Һәм узып киттем инде Әлмәт театрында аеруча игътибарга лаеклы театр. Бу әле 20 аны да узып китмәдем. 21 елның башында 20 елга алтын битлеккә нәтиҗәләр ясалганда безнең
лауреатыбыз, Казандагы лауреатыбыз да барлыкка килде инде. Ул безнең шәхси театр, акт театр дип атала. Безнең әле дәүләт һәм муниципаль театрлардан башка уннан артык шәхси театр эшләп килә. Бу да менә креатив индустрияларның үсешен күрсәтә торган дәлил. Һәм чынлап дигәндә, алар дәүләттән акча сорамыйлар. Аларга иң беренче чиратта тамашачы һәм инде эшләргә урын кирәк, һәм менә экспертларның да менә шунда алтын битлек кебек премияларның да игътибары бик тә кирәк. Аннан яшьләр бик хәзер заманча театрга тартыла, һәм аларга классик театрлар гына түгел, күбесенчә менә шундый шәхси зур булмаган театрлар, заманча спектакльләр куя торган театрлар кызык. Һәм менә әйтергә кирәк, шулай тагын креатив индустрияларга кайтам, безнең заманча рәсем сәнгате нәдә бик зур игътибар яшьләр тарафыннан. Менә ел ахырында гына 3 шундый безнең зур күргәзмә ачылды. Беренчесе ул безнең шулай заманча сәнгать галереясында медиа артка багышланган күргәзмә булды. Анда күп кенә милли темага багышланган медиа арт булды. Ул видео, шигырьләр, ул шундый комплекслы сәнгать. Шул вакытта ул нәфис сәнгать та булып тора. Аннан безнең смена исемле үзәгебез бар, шулай шәхси үзәк булып тора. Алар яшь рәсемнәр, заманча рәсем сәнгатенә эш итүче яшь рәсемнәр өчен аерым бер биенале оештырдылар. Һәм анда 30-дан артык яңа исем ачылды дип әйтеп була. Бу шулай зур вакыйга булды. Һәм инде заманча мәдәният дигәндә әле төрле шәхси галереяда заманча мәдәнияткә багышланган күргәзмәләребез дә ачылды, эшләп килә. Һәм башка шәһәрләрдән дә безгә килеп, хәтта УДАда мәсәлән яшәүче Бато Дугажапов, ул шундый халыкара дәрәҗәдә бик атаклы рәссам, ул үз күргәзмәсен Казанда күрсәтте. Аны Европада да беләләр, Америкада беләләр. Беренче күргәзмәсен, менә яңа күргәзмәсен ул Казанда күрсәтте. Монысы да сөендерә. Бу да күрсәткеч инде. Гайрат әфәнде, менә Пушкин картасы турында әйтмәсәк, без гөнаһлы булырбыз шикелле тоям үзем. Әлбәттә, инде мәдәни чараларның төп вакыйгасы дип әйтим, ул Пушкин картасы кертелү. Бу инде быел безгә 14 яшеннән 22 яшенә хәтле яшүсмерләр һәм яшьләр өчен акча бирелде. Һәм алар бу акчаны бары тик мәдәни чараларга гына сарыф итә алалар. Һәм аерым инде монда карарга кирәк, бу теге яки бу спектакль бу Пушкин картасына керәме, юкмы? Аерым дигәндә безнең күп кенә татар спектакльләребез, татар чараларыбыз нәкъ бу Пушкин картасына эләгә, һәм муниципалитетлардагы мәдәният йортлары да хәзер аларга бу үтәргеч булды. Шулай төрле кызыклы проектлар ясап, үзләренә яшьләрне җәлеп итә. Шундый конкуренция башланды хәтта яшьләр өчен. Киләсе елга ул 5000 булачак. Һәм бу 5000 арасында әле шулай кинога да барырга мөмкин булыр, әмма ул кино Голливуд блокбастерлары түгел, безнең милли кинобызда, Россиядагы бара торган кинолар да, Россия тарафыннан ясалган кинолар монга бу спискка керә ала. Монда игътибар белән карарга кирәк. Бу кинога барганда Пушкин картасы эшлиме, юкмы? Һәм менә Казанга безнең татарларыбыз килә, яки районнан киләләрме, сез безнең милли спектакльләребез, күргәзмәләребезгә бара аласыз. Аерым бәлки Пушкин картасы кысаларында Тукай юлында күрсәтеп монда булыр. Менә безнең анда мәсәлән 2500-дән артык чара, шуларның яртысы диярлек ул милли чараларыбыз булып тора. Айрат Шамилевич, сезгә бик зур рәхмәт. Әңгәмә өчен менә мин сөйләгәннәрдән тыңлап утырган кадәренчә мәдәниятыбыз юнәлешендә туган телләр һәм халыклар дуслыгы елы бик нәтиҗәле, күркәм узган дип
нәтиҗә чыгарырга мөмкин кебек. Ләкин бу әле тынычланырга һич кенә дә ирек бирми, чөнки заман, вакыт дәвам итә, вакыт безне шуны сорый. Шуңа күрә сезгә уңышлар гына теләп калам, барлык коллегаларыгызга, хезмәттәшләрегезгә. Бик зур рәхмәт. Быел булган яңа проектлар, менә бу туган телләр елында ул дәвам итәчәк. Рухи хәзинәләр елы килә. Бу хәзинәләр тагын да ачылып җибәреләчәк. Һәм яңа проектлар да телебез, мәдәниятыбыз өчен хезмәт итә. Тормышка ашырылыр дип ышанам. Амин, шулай булсын. Бездән шундый фикердә сезгә зур рәхмәт, уңышлар. Хөрмәтле тамашачылар, студиябезнең кунагы Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгының җәмәгатьчелек белән эшләү бүлеге җитәкчесе, тарих фәннәре кандидаты Айрат Фәзрахманов булды. Аның белән саубуллашабыз, тапшыруыбыз тәмам, бердәм булыйк һәм бергә булыйк.